Казанда кулланышта булган иске электр батареяларын утилләштерү акциясе башланды. Әлеге акция ел сайын оештырыла. Батареяларны җыю пункты Авиатөзелеш районының Копылов урамында да урнашкан. Батареялар кечкенә булсалар да сәламәтлеккә бик куркынычлы. Берсе 20 квадрат метр җирдәге туфракны яки 400 литр суны зарарлый ала. Терлеккә зур зыян сала. Батареялардагы магний, цинк, теркөмеш, башка матдәләр әйләнә-тирә мөхитне пычратып кына калмый, ә кеше сәламәтлеген дә зарарлый. Таркала башлагач диоксин газларын бүлеп чыгара. Алар кешенең сәламәтлегенә начар йогынты ясый. Бөерләр, нефть тукымалары, хәтта сөякләр зарарлана. Дөрес утилләштерү табигатьне саклауның бер ысулы. Казанда туклану элементларын җыю буенча еллык акция старт алды. Пунктларның берсе Копылов урамында. Природу беречь надо. Если не мы, так кто будет переберечь? Мы накупим, потом сдаем. Так делали постоянно. Кешеләрнең бик азыгына батареяләрне тиешле урыннарга тапшыра, ә калганнары шүп контейнерларына ташлау белән генә шикләнә. Бытовых предметов, которые мы покупаем, которые в обиходе у населения. Без халыктан эшкәртү өчен сатып алынган көнкүреш әйберләренең бик аз өлеше генә батареялар. Аларны нигездә шүплеккә ташлыйлар, ә бит алардан табигатькә, тереклеккә шактый зыян килә. Казанда батареяларны җыю пунктлары азык-төлек кибетләрендә, төзелеш гипермаркетларында, мәктәпләрдә урнашкан. Хәзер торак комплексларында да кабул итә башладылар. Әлеге акциядә теләгән һәркем катнаша ала. Идел Кыямов, Елизавета Жукова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.